Yaxşı keyifler tilep para bilmayamız. Oturuşarız. Güzel. Biz bu yıllarda sizinle dil biliminin ne bilgilerini öğreniriz. Biz 7. sınıfta morfologiya bölümünü öğreniriz. Yaxşı. Morfologiya nerseni öğrenir? Dina? Morfologik söz türkümlerini öğreniriz. Söz türkümlerini. Yaxşı. Söz türkümlerini neydi zor iş türkümle öğreniriz biz? Müstakil fe'leri çıkar öğreniriz. Mandan. Yaxşı. Müstakil söz türkümleri neydi söz türkümlerini kırdı alırız? O yüzden. İsim, sıfat, fiil, rövüş, san almışlık. Yaxşı, yaxşı. Bu yılında biz sizinle bilen müstakil söz türkümlerinden qaysısını öğrendik? Fiil. Söz türkümünü öğrendik. Eylegiz onun doğumдағы bilimlerini kahut başa geçirip oynayalım. Telefonlarını aldık. Kodunu jiyabız. İsimlerini yazarız. Başlayıp veririz. Fiil nerseni bildiren? Tezlik, kardeş, cevap. Ondan sonra fiilin neydi? İki zor türkümge bölüne. Ondan sonra zallanışlı fiillerini bilgileriz. Ondan sonra neydi fiiller zaman bilen türlerine. Ondan sonra her fiilinin neçe türü var? Koruyuz. İlbiyana işinci yılında değil mi? İkinci yılında son şimdi. Birinci yılından evalı biter. Aferin balalar, yaxşı sizden neticeler boyunca bilimlerinizi değerlerin. Bugün öğrenesi söz türkümü bizge edip tanış değil. Biz anı qaysı söz türkümüne kirgenin eyte olmayız. Bunun için ben sizden hazır yemli jeyge irteg alıp qaytam. Sizden vuruş tavuşlarga ihtibar eterler. Suağa tağın, ötürü tağın imgana, eteş kışkıra, sanduğaçlar sayırı.
Әйдәгез әле хәзер шушы җөмләләребезне катлауландырыйк әле. Матур җөмләләр төзеп карыйк әле. Нинди җөмләләр төзи алырбыз микән? Әдилә. Шилтер итеп шишмә ага. Шишмә, шилтер шишмә ага. Яхшы тагын Азат. Сандугачлар шүп-шүп. Бик яхшы тагын. Илбина. Әтәшкә кереп куйдым кышкыра. Крикл итеп кычкыра. Яхшы менә нинди матур җөмләләр килеп чыкты шулай бит. Хәзер шушы без ишеткән тавышлар язылган һәм башка тавышлар язылган биремле карточкалар сезнең кулларыгызда бар. Бүлеп чыктык. Әйдәгез беренче төркемгә сүз бирик әле. Беренче төркемгә нинди сүзләрне аерып чыгарбыз? Кем әйтә? Динар? Кикрикук, шүт-шүт, мяу, кикрикук, кыдак. Ни өчен шушы сүзләрне кертегез беренче төркемгә? Хайван кышкырт тавышларын белдерәләр. Яхшы. Икенче төркем сез нинди сүзләрне аерып чыгардыгыз? Шыбыр-шыбыр, шелтер-шелтер. Ни өчен бу сүзләрне кертегез? Бу сүзләр табигать күренешләрен Белдерәләр, әйме? Бик яхшы. Өченче төркем сезгә сүз? Хихи һәм ошак-мошак. Ни өчен бу сүзләрне кертегез? Бу кешенең тавышлары. Тавышларын белдерә. Бик яхшы. Һәм дүртенче төркемгә нинди сүзләр калды безнең? шарт-шырт һәм шамар. Бик яхшы. Булар нәрсәне белдерәләр инде Зирә? Жансыз предмет белдергән сүзләр. Бик яхшы. Димәк, безнең менә шулай тавышларга охшатып ясалган сүзләр була икән. Кышкырт, жансыз предметлар, табигать күренешләре, кеше чыгарган тавышларга охшатып ясалган сүзләрне без аваз ияртемнәре дип атыйбыз. Ягъни, нинди булса авазга иярү дигән сүз. Димәк, безнең бүгенге тема аваз ияртемнәре, звукоподражательные слова. Дәрескә нинди уку максаты куярбыз соң? Димәк, аваз ияртемнәрен сүз төркеме буларак өйрәнергә, аера белергә, төп грамматик билгеләрен ачыкларга һәм алган белемнәрне ныгытырга. Хәзер сезнең алларыгызда шаблоннар бар. Әйдәгез хәзер шушы шаблонның беренче өлеше алган мәгълүматлар буенча тутырып карыйк. Беренче укучы башлый, алган укучыларыбыз чылбыр буенча дәвам итә. Тутырып бетердек. Әйдәгез хәзер шушы әзер шаблон буенча аваз ияртемнәрен кагыйдәсен чыгарып карыйк әле. Кем әйтә алыр микән? Кемне тыңлап карыйбыз? Илбина, әйдә. Кеше, кышкырт, хайван, табигать күренешләре, җан, предмет, тавышларын белдергән сүзләр аваз ияртемнәре дип атала. Бик яхшы. Тутыр. Укучылар, әйтегез әле, уйлап карагыз әле. Бу сүзләр безнең сөйләмебезгә ни өчен кирәк микән? Җөмләне матуррак. Бик дөрес, җөмләне матуррак итеп ясарга, сөйләмебезне матурлатыр өчен кирәк. Аны тагын да агамлырак, төгәлрәк итеп төзер өчен кирәк икән, шулай бит? Хәзер без сезнең белән аваз ияртемнәренең нинди бүлеккә кергәнлеген белергә тиешбез. Алар безнең мөстәкыйлме, әллә модай кисәкләрме? Аның өчен безгә хәзер экрандагы текст ярдәмгә килер. Җөмләләрне укыйбыз, аваз ияртемнәрен табып, сораулар куеп карыйбыз. Әйдәгез, беренче җөмләне кем укый? Динә? Матур да безнең табигатыбыз. Бу җөмләдә аваз ияртемнәре юк. Юк, әйе. Алга таба, Изирә? Җәйләрен шилтер-шилтер шишмә авылын су буенда кыйган казларның тавышын тыңлаган саен тыңлыйсы килә. Шилтер-шилтер чишмә, нинди чишмә шилтер-шилтер аергыч булып килә. Яхшы. Алга таба бу җөмләдә бармы тагын аваз ияртеме? Илбина? Кыйгак казларның, нинди казларның? Кыйгак җөмләдә аергыч булып килә. Аергыч булып килә, бик дөрес. Алга таба киләсе җөмлә Айзат? Кышларын исә тирә-якта ак кар җим-җим итә.
Kornişli jimjim ite cümlede haber bulup kiler. Yaxşı. Nişat, kibəsində. Kuşlar kışkı salkından dirdir kaltırırlar meşe dirdir hal bulup kiler. Həll olub gəlir. Demək, necə yazılında oxuşular. Biz avaz ertinlərinə sırav qoya aldıq. Şulay sırav qoya alabız. Həmanlar cümlədən yeni cümlə kisəkləri bulub kildilər. Ayırğış, həll, xəbər olub kildilər. Həm necə yazsaq nərsə ayta alabız? Demək olar. Sözlükləri bildiririz. Şablonuna tutuluna devam ederiz. Azad bildiğin netice yazıyoruz indi. Demek avaz ertinleri. Cümlede hal, xəbər, ayırğış bulub kilərlər müstəqil söz türkümü. Yaxşı, bik yaxşı. Hazır ben sizge bir tekst okuyayım. Tabiatın maturluğu turundağı kilesi tekst. İtibar bilen biliriz. Maturdasın bizning ijodiy tabiatimiz. Tereze boyunda güvercinler bildir birleşer. Şu sayragan sanduvaçlar tavışı ko'ngilni yetkali. Su boylarında qiyğaq qozlarning tavışı tinglagan soyun tinglaysi kelar. Pi kelib bergan qoz bepkarlarida şıbır yapraklar da balalarning shir kelib o'ynab yurullarida jonga rohatlik berar. Mana shu matur tekst yozilgan kartochkalar sizning onlaringizda. Eğer hazır şu kartochkalarda qo'shgan ovoz ertinlarin tobarga buluşuyla ola bizden qo'shganlar. Şimdi tügayterdi. Eğer hazır ekranda şablonu görünecek. Oramızda ders işleri çünkü. Kim bir hatasız boşqarıp çıktı şimdi? Yaxşı. Hemen bir hata gitti. Yarar, yaxşı. İki hata jibermişler var mı? Yarar, işğalda. Şurada yazılışlar. Yararlık yaxşı bağlı. Hazır aytdingizlar. Oysa sözlərimizdə bizdən qaydan tam qışqırıq tavuşlarını bildirlər. Oysa. Güldür şurt kıyğak pi. Yaxşı. Şıbır degan ovoz yerdən bizə nindi tavuşunu bildirər ekan. Aytamiz. Нәрсәне? Tabiat turmuşunu bildirər. Şır degan ovoz yerdən nindi tavuşunu bildirər. Kışı tavuşları bildireyken. Bik yaxşı. Oquşlar, biz sizinle derste oku maksadı koyduk. Şu maksadqa biz iriş aldık mı? Nerseler bildik sizinle? Biz avaz ertinlerini bildik. Bik yaxşı. Nerseni aşıqladık biz? Nişat. Tüm grammatik bilgilerin aşıkladı. Bik yaxşı.